Эфирде яңалыктар хезмәте дәвам итә. Бүгенге темалар хакында кыскасы. Баймакта әдәбият йылына старт бирелде. Милли юлларыбыз өлгеһендә әкият балалар баксагында Өләсәй имһандыгы исемле сара узды. Башкорт дәүләт университетының Сибай институты абитуриентларны асык үчектәр көненә сакыра. Артабан ошо һәм башка яңалыктар безнең хәбәрчеләр репортажында. Бүгін Мәскәүдә крәстиән фермер хужалыктары һәм Рәсәйнең авыл хужалыгы кооперативтары ассоциациясының сираттагы 26-нчы съезы башланды. Сарала Рәсәйнең 70 төбәгеннән 700-дән ашу делегат катнаша. Башкортстаннан съез эшенә 16 делегат барды. Улар арасында республиканың Көньяк районыннан да вәкилләр бар. Съездда караласак төп һорауларның бере урындагы авыл хужалыгы товарлары җитештерүчәнлеген үстерү, импорт продукция урынына үзебезнең товарларны саудага чыгару юлдары, авылларның социаль проблемаларын хәл итү һәм башкалар. Әдәбият йылына старт бирелде. Кисә районның халык иҗаты үзәгендә республикала игълан ителгән әдәбият йылын асау тантанаһы үтте. Сара тәүсиратта төбәктән сыккан якташ язучыларның килүе, үз осталары кыскаһы бар әдәбият һөючеләр йыйыны буларак әһәмиятле булды. Һәр милләттең йөзен билдәләгән мөһим факторларның береһе ул уның иҗаты. Рус әдәбиятының бөек Пушкины, Толстойы булган кебек һәр ерлектең үз иҗатчыһы бар. Сара укучыларның сагыу шигъри музыкаль композициясыннан башланды. Унда мәшһүр әдипләребезнең шигырьләре яңгыраны. Районда Кыдрәтле һүз дигән әдәби фестивальгә старт бирелде. Эстафета һөлгеһе ошо фестивальдың төп символы. Беренчеләрдән Күси һәм Ишбирде авыл биләмәләренә тапшырылды. Һөлгенең Күси авылына тапшырылуы осраклы түгел, чөнки бәрәкәтле ердә туып үскән күп һанлы шәхесләрнең исеме барыгына ла яхшы таныш. Бұл эстафетаны біз кыланып кабул итәбез. Күси авылы халкы исеменнән шуны әйтә алам. Алла бирһә, үзебезнең данлы ардаклы шәхестәребезне Күси ерендә көтеп калабыз. Таңсулпан Гарипова, Абдулхак Гейбаев, уларды без Күси ерендә күрүгә шат буласакбыз. Очрашулар, укучылар менән очрашулар, халык менән очрашулар үткәрергә йыйнабыз. Һәм бұл очрашуларга шулай ук теләүчеләрне сакырабыз. Безнең байрамыбызның ортаһында булгандар дип әйтергә теләйм. Әдәбият йылында китап укучылар артыр дип көтәбез. Китап һөючеләр күбәйер. Шулай ук иҗат итүчеләр, укучылар арасында ла, халык арасында ла иҗат итүчеләр киң сәхнәгә сыгырдар дип өметләнәбез. Кыдрәтле һүз фестивале ноябрь аена тиклем дәвам итә. Һәр авыл үзенең әдәбият һөючеләрен, һүз осталарын, каләм тибрәтүчеләрен билдәләп үтәргә тиешле. Шулай иң күп китап укыган кешеләр авыл билдәләнә. Әдәбият йылы дип игълан ителгәч, безнең Баймак районында Кыдрәтле һүз исемле әдәби фестиваль игълан ителде. Кыдрәтле һүз дигән һүзгә күп кеше һорау бирә. Ни өчен кыдрәтле һүз? Ни өчен дигәндә әдәбият ул кыдрәтле һүз аша кешегә барып китә. Әдәбияттың бөтә көсе ана шул кыдрәтле һүздә. Һүз ул кешене уйландыра ла, сафландыра ла. Ул кешене күктәргә күтәрә. Шул ук вакытта бер кеше һүзе кеше үлтерә. Шуның өчен үзебезнең иң зур байлыгыбыз һүзгә һәр вакыт ихтирамлы һәм ихтирамлы булайык дип. Быелгы елда кешеләр күбрәк китап укыгандар дип бына ошо фестивальгә бүген старт бирелде. Баймак районынан барлыгы 11 кеше Башкортстан язучылар берлеге агзаһы булып тора. Матур тамашанан сакырылган кунактар, килгән бар халык үзләренә рухи көч һәм илһам алып таралды. Димәк, фестиваль ысынлап та районыбыз масштабында лаеклы урын биләр. Виләсәитова Замир Мәхмүтов, яңалыктар хезмәте. Рәсәйдә һәм Башкортстанда әдәбият йылына багышланган бердәм дәресләр узды. Каланың 3нче мәктәбендәге класс сәгатендә китап уның кеше аңын, белемен үстерүдәге роле хакында укучыларга yetkirделәр. Заман китапты ни тиклем кысрыклап сыгарырга, уны телевидение, интернет, электрон китаптар белән алыштырырга тырышала, китапты тоеп кулыңа алып укудан кеше зур тойгылар кисерә. Кешене уйланырга мәҗбүр итә белгечләр. Быелгы әдәбият йылын без бик укытучылар шатланып каршы алдык. Һәм быелгы уку йылында укучыларыбыз бик күп китаптар укырдар, бик күп язучылар менән танышырдар, китапханага ешрак йөрердәр, һәм төрле әкияттәр куербыз, төрле спектакльләрдә катнашырбыз дип өмет итәбез. Дәрес мәлендә укучылар шулай ук билдәле язучылар иҗаты менән танышты. Укучылар үзләренең яраткан китапларын да алып килде. Бындай дәресләр Рәсәй һәм республиканың бар төбәкләрендә лә узды. Мин күп китап укырга яратам. Һәм мин Ваварана, Гутапечевый мальчик,
Аккош казар деген китапты укыганым бар. Әдәбият жылы каләм тибрәтүсе күп кенә коллегаларыбызга киң мөмкинлектәр асыр дигән ышаныстабыз. Былтыр Башкортстан язучылар берлегенә агза итеп кабул ителгән яшь иҗатчы Айгөл Иделбаева шуларның береһе. Шагыйрә менән безнең хәбәрчеләр осрашты. Ходай безгә шундай һәләт биргән. Был дөньяга йәндәр яралтау, йән генәме, өмет, яшәү үзе, уның янда тәпәш уралтау, уның янда алтын төҫһөҙрәк, уның янда кояш кесерәк. Ошо нур усаган яратудан ниндәй тойгы бар һуң көслөрәк. Бәләкәстән укытучы булырга хыялланган Айгөлдө язмыш еле Сибай педагогия колледжына илтә. Монда иһә күренекле балалар язучыһы Рәсимә Ураксина һәм шагыйрь Рәис Түләк биргән дәресләр Башкорт дәүләт университетының филология факультетына алып килә. Студент сагында төрле түңәрәктәрдә әүдем шөгыльләнә. Тап ошонда шигъриәткә һөюе көсәйә кызның. Тәүге тапкыр минең өсөн атайымның блокноттарын күреп калгандан һуң мин шигъриәткә тартылышым бар икән аңладым. Ул вакытта миңа 13 яшендә. Тәүдә ул блокноттагы шигырьләрдә мин йырлар икән дип уйланым. Караһам, һәр шигырьнең астында датаһы бар, әрмелә сакта язылган шигырьләре бар инде. Шуларда укып, уга акшатыңкырап, язып, үзем өчен генә яза торганым инде. Шуннан Сибайга педколледжга укырга ингәс инде. Шулар Рәсим апай минең шигырьләремдә карап сактылар. Һәм бит шагыйрә әйткән миңа күңелемә шул тикем яла инде һәм шул вакыттан иҗатка ныклап тартыла башланым инде. Айгөлдең газеталала әүдем эшләүе һәр яктан һәләтле булуы хокландыра. Нескә күңелле, илһамлы, иҗатчы, тирә-як дөнья менән кызыкынып яшәгән хәбәрсе ул. Иҗат ителгән һәр шигыре ниндәйдер бер мәлде, осорды һөйләй. Шатлык куанысын, зар һагышының бер сагылышы булып тора. Иҗат кемесендер бuna кешенең күңел кисерештәре, истәге тойгылар, рәнюҙәр тик микән кемесендер ул үз сымак яшәй бит инде. Кемдер рәнештән үз алу тойгыһы бар кыйла, кемесендер ул авырлануҙар, ауырыуға әйләнергә мөмкин бит инде. Иҗатчылар өсөн дип әйтермен инде был эске кисерешеңдә тышка иҗат ярдәмендә сагараһың һәм күңел шуның менән тыныслана инде. Һәм бәлки шуга күрәләр дә шагыйрьләрдән, язучылардан күңелдәре сафтыр, таҙалыр дигән уйдамын инде. Көзгө муллык айында тугангамы, юмарт, бай күңелле, ихлас һәм ябай кеше ул. Гаиләһендә 3 балага гомер бүләк итүсе әсәй, һөйгән ярына кадерле катын, тугандары өсөн өҙөлөп торган һөйөкле зат. Күңеленә илһам канаттары кунганда шигырьләр язучы Айгөл Иделбаевага тагы ла яңа уңыштар, ижади үрҙәр теләйбеҙ. Виләсәйтова, Артур Замбаев, Яңлыҡтар хеҙмәте. Элекке халык йолаларын, традицияларын пропагандалауда мәктәпкәсә белем бирү учрежденияларының роле ҙур. Баймаҡтың әкиәт балалар баҡсаһы кескәйҙәрҙә милли рух тәрбиәләүе менән айырылып тора. Күптән түгел был учреждениялар кескәйҙәр өләсәйем һандығы исемле сара үткәрҙе. Ҡаланың әкиәт балалар баҡсаһында төрлө йола, милли байрамдарҙы үткәреү матур традицияға әйләнгән. Баҡсала башҡорт милләтенең бай тарихына, ғөрөф-ғәҙәтенә һөйөү, хөрмәт тәрбиәләү йәһәтенән ҙур эштәр башҡарыла. Хазина фольклор түңәрәге лә 8 йыл әүдем эшләп килә. Етәксеһе Фәниә Юмабай ҡыҙы кескәйҙәр менән һәр йыл миҙгеленә ярашлы матур байрамдар, изге йолалар үткәрә. Беҙҙең халҡыбыҙҙың шул тиклем теле бай, шундай матур мәҡәлдәре, йомаҡтары, әйтемдәре бар. Һәм бөгөн менә безнең өләсәйҙәр балаларҙы шулар менән таныштырып үтә. Балалар ошо балалар баҡсаһынан шундай үҙебеҙҙең ғөрөф-ғәҙәттәребеҙҙе, йолаларыбыҙҙы, телебеҙҙе белеп үҫһәләр, артабан мәктәптә лә ошондай уҡ дауам булһа, безнең киләсәгебеҙ ысын ҡулдарҙа дип ышанғы килә инде. Был көндө лә балалар семәрләп биҙәлгән һандыҡҡа һалынған боронғо ҡомартҡыларҙы, биҙәүестәрҙе, ҡашмау, түшелдерек, мәрйендәр менән танышты. Боронғо башҡорт халҡының йәшәйешен, тормошон күрһәткән әйберҙәр балалар өсөн ҡыҙыҡлы булды. Кескәйҙәрҙең сағыу йыр-бейеүҙәре, шиғырҙары, зирәклектәре иғтибарҙан ситтә ҡалманы. Башҡорт йолаһынан торған кисә бик кәрәкле һәм фәһемле булды. Киләсәктә лә үҙебеҙҙең йолаларҙы онотмай, тергеҙеп, үҫеп килгән быуынға еткереп йәшәһәк ине. Виләсәйтова, Артур Замбаев, Яңлыҡтар хеҙмәте.
13 февральда Башқұрт дәүләт университетының Сибай филиалында абитуриенттар өсөн асык ишектер көне уда. Билдәле булуынса, былтыр ушундай сарала Урал аръягы райондары мәктәпләренең сыгарылыш укучылары Мәскәү һәм Санкт-Петербург калаларының югары уку йортлары вәкилләре белән дә очраша алгайны. Был очрашуды оештыруда Дәүләт Думаһы депутаты Сәлия Мырзабаева зур ярдәм күрһәтте. Быел да асык ишектер көне зур форматта уласак дип белдерә уку йорты итәкчелеге. Biz бұл осырашуды екінші ел үткәрәбез, былтыр үткәрәйнек. Бында Ресей Дәүләт Думаһының депутаты Сәлия Шәриф Музабаевның бик актив катнашыгы аркасында безнең балалар өчен үткәрелә. Чөнки мына мин әйтеп үткәм килә, бүгенге көндә безнең балалар, абитуриентлар 5 вузды кайнарга мөмкинлеге бар. Шуңа мин әйткем килә, улар нишәп кенә Сибайда или Өфөлә укырга тиешләр. Безнең балалар Мәскәүдә, Санкт-Петербургта укырга тиешләр. Уртасы алганда 15 уку йортынан Мәскәүдән киләләр, Санкт-Петербургтан. Без үзебезнең базаны күрәтеп, улар белән килешү төзәбез, фән өлкәһендә, укыту өлкәһендә үзебезнең базаны күрәтәбез. Улар белән без дә тыгып бәйләнешкә инәбез. Шул вакытта былтыр ингән балалар кайберәһе укый алманы. Чөнки был авыл ереннән бәләкәй калганнан шундай зур калага барып укуы, наверное, ниндәйдер авырлыклар тудыра. Улар безгә кире кайтырга теләгәс, без уларны һәр вакытта алабыз. Быел да шулай булса. Шуала был юнәлеште мин кәрәктер дип уйлайм. Һәм дә без үзебезнең ишекте 13-14 февральдә асабыз. Безгә был Урал аръягындагы бөтә районның вәкилләре, балалары килделәр. Шул вакытта Белорет калаһының Баймак, Мәләвез, Күмертау калаһынан һәм дә безгә килгән кунаклар, улар үзләренең уку йортларының тәртипләрен, ниндәй урыннар була, бюджет урыннары, нисек укырга һөйләп, аңлатып кайтып китмәкчеләр. Шуңа был эште мин кәрәкле дип саныйм, файдалы дип саныйм һәм һәйбәт үтәр дип ышанам. Башкортстанда бердәм дәүләт имтиханын тапшыруга 22,500 кеше теркәлеп үткән. Республиканың Мәгариф министрлыгында был күрһәткечтең якынса булуын һәм үзгәрешләр буласак дип белдерәләр. Мотлак 2 имтихан рус теленнән һәм математиканан хуңгыһы быел 2 кимәлгә профильле һәм база өлешкә бүленгән. Предмет һайлау буенча укучылар җәмгыятьтә өйрәнү фәненнән имтихан тапшырырга иң күпселек теләк белдергән. 19 февральдә республикала Әсәй исемле яңа башкортча нәфис фильм прокатка чыга. 38 минутлык кыскаметражлы фильм 2014 елда 5 миллионлык президент грантына лайык булгайны. Сценарий авторы Шәүрә Шакирова фильмды сак һәм суык халык эпосына таянып иҗат иткән. Төп рольдәрдә Елайыр районынан игедәктәр Айгиз һәм Нургиз Такаловтар, танылган йондыз режиссер Азат Иганшин, Башкорт драма театры актрисасы Юлия Галаутдинова, актриса һәм алып баручы Галия Вакитовалар башкара. Фильмның режиссеры Айнур Аскаров белдерүенчә, премьера Өфөнең Родина кинотеатрында үткәндән соң киноны Стәрлетамак, Октябрьск, Белорет, Баймак һәм Сибай калалары тамашачылары ла карый аласак. Бүгенге яңлыктар хезмәте тамам, артымын синоптиктар мәгълүматы һәм реклама менән танышырсыз. Ә мин һеҙҙең менән киләһе осрашканга тиклем хушлашам, һау булыгыз.